Sihirli мәхәббәт. Айгөл Абдрахманова. Birinchi бүлек. Камилә, шылан ишеген ачып, үй ішенә үткәндә, алсу таң нурлары идәндә салмак кына вальс бии иде. Кыз йокларга ятып торуның мәгънәсез булуын аңлап, ефәк күлмәген эш киеменә алмаштырды да, сыер саварга чыгып китте. Көтү куылды, иртәнге эшләр төгәлләнде. Инде ятып, берәр сәгать ял итәргә дә була. Ул түр яктан чаршау белән генә бүленеп куелган бүлмәсенә узды. Тәртипләп иелгән зур мендәрләрне җиңелчә генә читкә этәрде дә караватына ауды. Ләкин әле 1-2 сәгать элек кенә булып үткән вакыйгалар күңелен шул кадәр алгысыткан, ул йоклап китә алмыйча, яңа гына кичергән хис-тойгылар дәрьясына кабат-кабат чума иде. Кичке уеннар. Авыл яшьләре өчен бердән-бер күңел ачу чарасы. Елга буена яшишмә янына җыелышкан егетләр гармунда эздерә. Ә кызлары җырлаган, шелтәрләтеп көлгән була, шыш-пыш килеп ала. Соңрак яшьләр парлашып бетә тагын. Кичәге уеннар бераз үзгәрәк булды. Анда ул бар иде. Бөтен кешедән аерылып, читтә агачлар янында шүгәләп утыручы егеткә әллә ни игътибар итүче булмады да төсле. Түгәрәкне ду китереп биеп йөрүче Камилә дә баштан абайламады. Ә менә үзенә каршы чыгып бии башлагач, егеткә күз төшерми калу мөмкин түгел иде инде. Озын буйлы, шандыр гәүдәле. Алай чибәр дип әйтеп булмый. Тик җирән чәчләре, яшел күзләре кызны әллә нишләтте. Биюләре беткәч тә, әле Камилә таныш булмаган егеттән күзен ала алмады. Кем бу? Кайдан? Кара, инде парлылар да кайсы кая таралышты. Шишмә буенда җан дуслар Камилә белән Әнисә генә калды. Камилә хәзер ахирәтен сорауларга күмәчәк. Ул ни әйтер? Янәшәдә генә шартлап сынган ботак тавышы башланып та китмәгән сөйләшүгә нокта куйды. Куаклар арасыннан кызарынып ул килеп чыкты. Егет тузанланган өс башын каккалады. Берни булмагандай баш кагып исәнләште. Эшнең нидә икәнлеген төшенгән Әнисә Камиләне бер читкәрәк тартты да серле елмаеп: "Тәк, достым, егетнең кемне көтеп куаклар арасында таптанганы көн кебек ачык. Мин шапырт кына таям", дип мутланды. Камилә бу кадәр эснәү әзер түгел иде. Ул үзе дә сизмәстән кычкырып җибәрде: "Әнисә, син нәрсә, белмәгән кеше янында үземне генә калдырасыңмы?" "Нишләп белмәгән кеше булсын? Күрше Фәнзилә апаларга кайткан Марат бит бу. Акыллы егеткә шаган", дип белдекләнеп, Әнисә дустын егет янынарак тартты. Таныштырды, аннары юк сәбәпләрне бар итеп китү ягын карады. Артыннан кузгалырга маташкан Камиләне Марат ипләп кенә туктатты. Джентльменнарча ярты гына сәгатькә тоткарлануын үтенде. Ни турында сөйләшергә белмичә аптырап басып тордылар әле башта. Камиләнең мондый өлкәдә тәҗрибәсе юклыгын чамалап алган егет дилбегәне үз кулына алырга булды. Үзе белән таныштырды, кызыйны кызыктырып, шәһәре турында сөйләп китте. 19 яшенә җитеп, район үзәгеннән ерак китмәгән кыз аның авызына гына карап торды. Кайткач та башына килгән сораулар җанын бораулады. "Эх, мине надан дип уйлагандыр инде." Шушы Камиләне итеп алды. Ләззәтле тойгылар аңлаешсыз, һич кичерешләр белән алмашынды. Йокысы инде бөтенләйгә качты.